Соңғы вакытта Татарстанда юл транспорт һәлакәтләрендә үлүчеләр һәм тән җәрәхәтләре алучыларның саны артты. Юлларда хәвефле хәлләрне киметү өчен республика президенты җаваплы түрәләрне чаралар күрергә өндәде. Елга транспорт эшчәнлегендә тәнкыйть утына алынды. Әлеге проблемалар транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының коллегия утырышында кузгатылды. Татарстан президенты транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының Еңбаклау коллегиясендә хәрәкәтләр турында борчылып сөйләде. Аварияләр саны арткан. Гомумән алганда, узган ел 3000-гә якын юл транспорт хәрәкәтендә 312 кеше һәлак булган. Быелгы статистикада борчу тудыра. Гыйнвар аенда гына да аварияләрдә 30-дан артык кешенең гомере өзелгән. Рөстәм Миңнеханов җәмәгать транспорты эшендә тәнкыйтьләде. Со стороны муниципалитетов нет никакой системной работы. Но и министерство тоже факультативно. Давайте немножко по-другому к этому вопросу посмотрим. Ну, с учетом того, что, возможно, у нас будет возможность привлечь бюджетные инвестиционные кредиты, в том числе под эти задачи. Но пока вот по общественному транспорту много и жалоб населения. Йөртү тарифлары да, пассажирлар йөртүнең сыйфаты да үзгәрергә тиеш. Елга транспорты эше дә тәнкыйть зонасында. Причаллар начар хәлдә, әянәшәдә иске корабликлар дип белдерде президент. Барысын да үзгәртергә кирәк. Тагын бер күрсәтмә, Казан халыкара аэропортында 3нче терминал төзү. Һава юллары масштаблырак, сыйдырышлырак, инновацион булырга тиеш. Киләчәктә зур эш көтә. Шул вакытта күп эш башкарылган. Моның өчен Татарстан президенты транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгына рәхмәт белдерде. Иң зур проектларның берсе М12 тизерешле трассасы. Аны төзүдә WorldSkills хәрәкәте вәкилләре һәм профильле югары уку йортларының студентлар отрядлары да ярдәм итә. Татарстан президенты коллегия алыннан төзелеш отрядлары вәкилләре белән аралашты. Арматурачы, бетончы, геодезист, рәтеп ябыштыручы, ташчы. Күп нәрсә эш тәҗрибәсеннән тора. Ягъни төзелеш университеты студентлары моның үз куллары белән эшләнүен аңларга тиеш. Киләчәктә теоретик белем генә түгел, гамәли белемгә дә ия булу өчен. Шаллының транспорт концепциясын эшләүдә аспирантка Наталья Орлова да катнаша. Моңа диссертация әзерли. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының төп проектлар арасында М12 трассасы белән беррәттән М7 участогында Түбән Кама Шаллы юлларын карап чыгу, Шәле, Баулы, Алексеевский, Әлмәт участогында юл төзүдә планлаштырыла. Шулай ук Зур Казан бөҗрасы һәм Горький шоссесы дублеры да бар. Һава һәм тимер юл транспорты өлкәсендә дә күп эшләр башкарырга кирәк. Кольцевая железная дорога города Казани. Казан тимер юл бөҗрасында беренче этап булып, Дюдина Дәрбишләр участогында 3нче юлны төзү планлаштырыла. Яңа Аракчинага да таштырырга кирәк. Бу аэропорттан Казан 1 һәм Казан 2 вокзалларына кадәр туры элемтә ачарга мөмкинлек бирә. Транспорт министрлыгының зур планнары тизрәк гамәлгә ашсын өчен бер юлы берничә мөһим килешүгә кул куелды. Татарстан президенты юл шелтәрен карап торуны күзәтү өчен 26 автомобиль тапшырды. Сыйфатлы юллар төзү генә түгел, аларны саклап торуда бик мөһим бит. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.